Сәгать. Сул яктан ук! Кирәкми, чыгып очасың. Очмыйм. Әйттем бит. Миңа эндәшәсеңме? Ой, юк. Күр әле моны. Инде компьютер белән сөйләшә башладың. Бүгенгә җитеп торыр дип уйлыйм. Я инде, әни, тагын аз гына. Кичке ашка кадәр сиңа ярты сәгать вакыт. Аннары компьютер дип авызыңны да ачма. Эй, булмады. Ярты сәгатьтә бөтен баскычларны да узып булмас шул. Әйе шул. Әгәр ул ярты сәгатьне сузсак, Ничек? Сәгать телләрен артка күчереп куярга була. Сизәрләр. алайса сәгать йөрешен әкренәйтәбез. Ничек итеп? Моны гына белергә кирәк инде. Борынгы сәгатьләрдә асылма тел, ягъни маятник дигән әйбер бар иде. Ул бер җайга гына селкенеп, телләрнең хәрәкәт тизлеген көйли. Аны озынайтсак, ул әкренрәк селкенә башлый, сәгать йөреше әкренәя. Ә кыска асылма телле сәгать тизрәк йөри. Бүгенге көндә асылма телле сәгатьләр сирәк очрый. Маятник урынына пружина я электрон чип кулланыла. Ләкин сәгатьләрне элеккечә әкренәйтеп я тизләтеп була. Әйдәле! Ого! Чынлап та әкренәйде. Хәзер инде туйганчы уйный аласың. Аш бүлмәсендәге сәгатьне дә әкренәйтергә кирәк. Әйе, өйдәге бүтән сәгатьләрне дә. Монда маятникны озынайтабыз. Ага, сәгать әкренрәк йөриячәк. Тыныч. Фаер, анда да сәгать бар. Алга. Булды. Өйдәге бөтен сәгатьләрне дә әкренәйттек. Бик әйбәт. Әйдә, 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 әйдә. Ура! Тим Тимыч, тыка уйныйсың. Ой-ой! Шәп уйныйсың. Вау! Уйнап та карыйсың. Хм. Бер нәрсә дә аңламыйм. Ура! Булдырдык! Әйе! Мин җиңдем! Рәхмәт! Сез бит Вакытны иярләүчеләр. Әйе, тик менә ачыктым. Әни ашарга да чакырмый. Ярты сәгать узмады бит әле. Ниндидер ис килә. Нәрсәдер яна. Ни булды? Янгынмы? Сәер. Бөтенесен дә гадәттәгечә эшләдем, вакытны карап. Ә тавык көеп беткән. Сәгать туктамагандыр бит? Юк, йөри. Ярый, сиңа ботка пешерермен. Тагын ботка. Әнием, хәзер киләм. Күрдегезме нишләткәнегезне? Вакыт иярләүчеләре. Хәзер үк сәгатьләрне тизләтегез. Ярый, ярый, тизләтербез. Кызурак та итәрбез әле. Вакытны үлчәү өчен кешеләр ниләр генә уйлап тапмаган. Таякны җиргә кадап куйсак, аның шәүләсе көн дәвамында түгәрәк буйлап йөриячәк. Менә сезгә гап-гади кояш сәгате. Соңрак су сәгатен уйлап чыгардылар. Савытка су салып, аның күпме агып беткәнен күзәтеп, шулай вакытны үлчиләр иде. Суны комга алыштыргач, ком сәгате барлыкка килде. Механик сәгать уйлап чыгаргач кына, кешеләр чын мәгънәсендә вакытны үлчәргә өйрәнде. Аларны галәмәт зур итеп тә, бик бәләкәй кулга тия торган итеп тә ясый иделәр. Соңыннан электрон сәгать барлыкка килде. Шулай да иң төгәл сәгать ул атом сәгате. Җирдә барысы да сәгатьләрен шуңа карап чагыштыра. Дим Димыч, ник уяткыч сәгатең төн уртасында шылтырый, ә? Төнмени әле? Тәрәзәгә кара. Ә, ә сәгать буенча иртәнге 7. Сәер. Без бит кичә фаер белән сәгатьләрне тизләттек. Шуңа иртәрәк шылтырый да. Ник тизләттегез? Дим Димыч сорады. Нишләргә инде хәзер? Ничек инде? Мәктәпкә барырга кирәк. Ә? Шаяртам, ят. Йокла иртәнгә кадәр. Ә мин сәгатьләрне дөресләп чыгам. Ярдәм итсәм ярыймы? Юк инде. Сез малайлардан гел мәшәкать кенә туа. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдә.